Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, сез көн темасы тапшыруын карыйсыз. Түбән Кама чын мәгънәсендә театр башкаласына әвереләчәк. Сибурның яхшы эшләр формуласы социаль инвестицияләр программасы кысаларында Россиянең нефть, газ, химия шәһәрләре театр атналыгы дигән зур проект башлана. Сәнгать бәйрәме шәһәрнең 3 мәйданчыгында, халык иҗаты йортында, яшь тамашачы театрында һәм Туфан Миңнуллин исемендәге Татар дәүләт драма театрында узачак. Тамашачыларны үзенчәлекле бүләктә көтә. Йолдызлы ачылыш бәйрәм программасы турында тулырак халык иҗаты йорты директоры Илнур Газинурович Сәгыйтов сөйләр. Илнур Газинурович, хәерле кичләр. Хәерле кичләр, Гөлия. Без сезне күрергә бик шат, сез бездә еш кунак буласыз, чөнки быел фестиваль 4нче тапкыр оештырыла. Түбән Камалар инде менә яз башлану белән күнегеп тә беттеләр. Театрга бару гадәте оешкан шулай. Шулай бит, килешәсездер? Нәкъ шулай, Гөлия. Безнең инде гадәткә кереп китте. Яз җитсә, менә язның 27 марттан безнең инде 4нче тапкыр быел нефть, газ һәм химия шәһәрләре арасында шушы матур чара, матур спектакль атналыгы, театрлар атналыгы уза. Әз генә тарихына күз саласым килә. Тарих тибендә быелгы безнең 4нче тапкыр булгач, инде монда бик күп хәзер бездә шәһәрләр булды. Әзрәк менә шуларны да әйтеп үтәсем килә. Барысы бергә менә 13 шәһәрдән шушы 3 ел буена 13 шәһәрдән 35 театр катнашты, 46 спектакль куйдылар. Каядыр бер 20 меңгә якын кеше тамашачылар әлеге спектакльләрне күзәтә алды, карый алды. Шуңа күрә менә шушындый бик яхшы гадәткә әйләнде. Безнең тамашачылар да хәзер белеп ала, алар инде сорыйлар, яз җиткәчтен буламы фестиваль дип, алар ел әйләнәсенә сорап киләләр. Без инде уздырабыз. Нәкъ шушы очракта минем инде Сибур компаниясына бик зур рәхмәт әйтәсем килә, чөнки хәзерге менә шушы авыр чорда да алар шушыны безнең хуплап алып, финанс ярдәмнәрен күрсәткәннәр өчен һәрвакыт әле финанс ярдәме генә түгел, алар этәргеч булып торалар безгә, һәрвакыт ярдәм итеп торалар. Шуңа күрә аларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Быел инде без 4нче тапкыр ачып җибәрәбез. 27 март көнне үзебезнең халык иҗаты йортында Россиянең атказанган артисты Дмитрий Дюжев үзенең моноспектаклен, Евгений Онегин моноспектаклен тәкъдим итәчәк. Биредә булачак инде ачылу тантанасы да һәм инде әлеге спектакль. Без елдан ел менә йолдызлар белән эшләргә тырышабыз инде. Шуңа күрә быел да халыкка, үзебезнең шәһәрдәшләргә зур яхшы сюрприз булыр иде әлеге спектакль. Шуңа күрә без чакырабыз. Быелгы фестивальнең үзенчәлеге ул форматның төрлелеге дип тә әйтергә буладыр. Урам фестивале дә программага кергән. Урам театры без аны узган ел кертеп карады. Безнең Әлмәттән Легкие крылья исемле театр килде узган ел һәм бу бик яхшы шундый кайта аваз белән барды. Аларны шулай ук быел да чакырдылар һәм безнең 28 март көнне планлаштырылган Урам театры без 3 мәйданчыкта, театраль мәйданчыкта гына түгел, инде урамга да чыгабыз. Менә урамда матур кояш, яз, рәхәт, шимбә көнне рәхәтләнеп гаилә белән килеп шушындай матур спектакль карарга була. Урам театры, урам спектакле. Димәк, теләгән Түбән Камалар рәхәтләнеп бәйрәмгә килә алалар. Рәхәтләнеп, бәйрәмгә килә алалар, рәхәтләнеп карый алалар, балалар белән, гаилә белән, ял көне сәгать 14:00-да, сәгать 2:00-дә рәхәтләнеп килеп күрергә була. Бу фестивальнең тагын шул үзенчәлеге инклюзив сәнгатькә дә аеруча игътибар бирелә. Шул хакта да сөйләсәгез иде. Инклюзивна шулай ук узган ел безнең Томск шәһәре килгән иде. Быел инде безнең Казаннан эмоция инклюзив студиясы киләчәк. Алар драмтеатрда, безнең Туфан Миңнуллин исемендәге драмтеатрда үзләренең нормально дип исемләнгән спектакльләрен күрсәтәчәкләр. Узган елда анда тулы заллар белән узган иде. Быел да инде безнең теләүчеләр бик күп һәм бик яхшы менә шушындый эмоциональ күңелне ничектер йомшарта торган матур шушындый күренеш. Сез үзегезнең әңгәмәгездә әйткән идегез, күп кенә театрлар килә дип. Быел нинди коллективларны көтәбез? Без географияны тагын да зурайтабыз. Ел сайын без географияны зурайтырга тырышабыз. Быел безнең 2 яңа шәһәр. Аның берсе Воронеж, икенчесе Тверь. Тверьдән булса инде Курчак театры, ләкин Курчак театры булса да, монда маленькие большие женщины дип атала. Монда хатын-кызлар уйныйлар, курчаклар белән түгел, үзләре уйныйлар.
Менә Воронежга килгәндә бу гомумән уникаль театр, иң тарихи театр дип әйтергә була Россиянең. Алар 2нче елга 27нче елда 240 ел яшьлек юбилейларын үткәрәләр, сезоннарын ачалар 240 яшь. Шуңа күрә бу бик яхшы мөмкинлек менә шушы Воронежский академический театр. Шушыны килеп карарга мин киңәш итәр идем, чакырыр идем. Кайчан әле без Воронежга барып, әлеге спектакльгә, әлеге театрга эләгеп була. Монда мөмкинлек бар, менә шушында шәһәрдән чыкмыйча үзебездә матур кич ясарга. Фестивальдә шулай ук үзебезнең театрларда катнаша. Монысы да күркәм күренеш. Үзебезнең театрлар, яшь тамашачылар театры, шулай ук Туфан Миңнуллин исемендәге драма театры катнаша һәм алар премьера спектакльләре белән яшь тамашачылар театрыныкы да, драма театрының да аларның премьералары бу ел булды. Алар шушы спектакльләрне күрсәтәчәкләр. Тагын шунысы сөенечле вакыйга дип әйтәсе киләдер. Татар спектакльләре синхрон тәрҗемә белән тәэмин ителгән, димәк, теләге булган һәр Түбән Камала килеп, рәхәтләнеп, ял итеп кайтала. Дөрес әйтәсез, монда бернинди киртә дә юк. Урыс тамашачысымы, чуашмы, әгәр дә инде урыс телендә белсә, татар теленнән урыс теленә тәрҗемәләр һәрбер спектакльдә дә каралган. Шулай ук менә билетлар инде хәзер сатуга чыккандыр. Аларны кайлардан алып була? Билетлар безнең билетон кассасында, шулай ук үзебездә халык иҗаты йортыннан килеп алырга мөмкин. Билетлар инде бик әз генә калып килә. Безнең Екатеринбург театрына инде бетте билетлар, алар инде 2нче көннәрен саталар буга инде. Ялгышмасам, безнең шулай ук үзебезнең яшь тамашачылар театрының билетлары бетте инде. Һәм калганнарныкы да бик әз генә калып бара. Менә шушы билетон кассаларында барсыннан да алып була. Шулай ук безнең Пушкин картасы ярдәмендә менә балаларга, мәктәп балаларына мөмкинлек бар Пушкин картасы белән алырга. Безнең каникуллар вакыты 27-сендә менә каникуллар башлана. Рәхәтләнеп балалар, яшүсмерләр килеп Пушкин картасы белән әлеге спектакльләрне карый алалар. Театр атналыгы кайчанга кадәр дәвам итәчәк? Безнең 3 апрель көнне Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт драма театры быел көзгө кайтава спектакль белән ябачак быелгы фестивальне. 3 апрельдә халык иҗаты йортында булачак әлеге вакыйга. Театр атналыгы фестиваленең тагын бер уникаль мөмкинлеге дип әйтергә кирәк. Түбән Камаллар сәнгать дөньясына чумып кына түгел, шул спектакльләрдә уйнаган актерлар белән дә аралашу мөмкинлегенә ия. Быел нинди очрашулар планлаштырылган? Быел безнең Воронеж, Тверь менә яңа шәһәрләр дип әйттек бит, әйме? Алар белән очрашу, шулай Галиәскәр Камал актерлары белән очрашу, Кәрим Тинчурин актерлары белән очрашу. Бу безнең фестивальнең бик уникаль өлеше. Менә булачак спектакль, карыйсы спектакльнең төп геройлары белән шулай ук үзебезнең фойеда рәхәтләнеп очрашып, аралашырга мөмкинлек бар. Анда 1 сәгатьтән артык вакыт рәхәтләнеп алар белән төрле үзеңне кызыксындырган сорауларны бирергә була. Һәм мин чакырыр идем монда бәлки актер булырга теләгән балалар бардыр, әйме? Менә алар килсеннәр иде, үзләренең кызыксындырган сорауларын бирсеннәр иде. Чөнки ул аларга киләчәктә менә профессия сайлаганда бик кирәк булырга мөмкин. Бәлки кызыгып китәрләр кемдер, бәлки киресенчә кире уйларлар, бу авыр эш дип инде, әйме? Чынлап та актерлык эше бик җиңел эшләрдән түгел. Шуңа күрә менә монда үзеңне кызыксындырган һәрбер сорауны биреп, алар белән аралашу мөмкинлеге бар. Менә шушы театр атналыгы фестивале белән кызыксынучы Түбән Камаллар өчен бик файдалы мәгълүмат булыр дип уйлыйм. Программа белән кайда танышалар, үзләренә алдан график төзеп куйсыннар өчен. Безнең телеграм-канал бар, үзебезнең халык иҗаты йорты һәм шулай ук театр атналыгының телеграм-каналы бар. Рәхәтләнеп кирип, анда һәрбер театр белән танышырга мөмкинлекләр бар. Анда бик күп мәгълүмат, аннан карап белеп була һәрбер спектакльнең кайчан һәм очрашуларның кайчан икәнен. Тәҗрибә күрсәткәнчә, менә безнең спектакльләргә Түбән Камалларга түгел, күрше шәһәрләрдән дә киләләр. Берәр статистик алып барганыңыз бармы? Без аларны теге күпләп санап куймыйбыз әлбәттә, ләкин Мамадыш, менә Алабуга, Әлмәт, Зәй якларыннан, Чиста якларыннан безгә киләләр. Бу ел тагын да күбрәк менә ниндидер шундый кызыксыну бар. Алар автобуслар белән, күпләп коллективлар белән киләләр, карыйлар рәхәтләнеп, үзләренә шундый мәдәни шундый кич ясыйлар. Быел да әлеге килергә теләүчеләр бик күп, һәм инде без аларны көтәбез әлбәттә үзебездә. Бер Түбән Камада яшәүче 7 көн эчендә 7 коллективның әсәре белән таныша ала. Мондый мөмкинлек әле сирәк.
Кайда барды? Җиде генә түгел, безнең бит 3 площадка, әле менә урамныкы да бар. Кимендә дип әйтик. Кимендә дип әйтик, әгәр дә атналап чытласак, абла инде 12 шәһәр, 12 спектакль, 7 шәһәрдән безнең карарга мөмкинлекләр бар. Тагын киләчәккә нинди планнар корып яшисез? Безнең менә быел 4нче фестиваль Түбән Камада уза. Без шулай ук быел Дзержинск шәһәрендә, Түбән Новгород өлкәсенең Дзержинск шәһәрендә шушылай ук 5нче театр атналыгын уздырырга планлаштырабыз. Безнең инде 7 театр үзләренең ризалыкларын бирде. Көз аенда 5нче октябрьдән 11нче октябрьгә кадәр без үзебезнең команда белән, халык иҗаты йорты кызлары, җегетләре белән Дзержинскида да нәкъ менә шушы фестивальне, шушы бәйрәмне оештыру. Бу безнең команда өчен бик яхшы мөмкинлек. Ул корпоратив яктап карасаң да, менә Сибурга монда да бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Алар менә шушы эшне безгә тапшырганнар өчен. Ул бит үзеңнең шәһәрдә ясау әле бер эш, башка регионнарга чыгу, ул инде башка төрле практика. Шуңа күрә бездә әлеге чакыруга шундый зур җаваплылык белән карыйбыз. Шуңа күрә без, Алла бирса, быел көз көнендә Дзержинск шәһәрендәге кешеләрне дә, аларның кунакларын да шушы фестиваль белән сөендерербез дип ышанып калам. Димәк, фестиваль үзенең мөмкинлекләрен киңәйтә. Фестиваль дәвам итә, әлбәттә, без алга таба да Сибур компаниясе белән эшләргә килештек һәм менә шушы яхшы, матур күренешне безнең инде киләчәктә тагын да зурайтып, әле үзебезнең бу Поволжье якларында гына түгел, тагын да читкәрәк, зуррак шәһәрләргә дә әлбәттә чыгарасы, күрсәтәсе килә әлеге уникаль фестивальне. Амин, шулай булсын. Фестиваль инде бу атнада башлана. Түбән Камалларны бәйрәмгә чакыра аласыз. Рәхим итегез. Рәхмәт, Гөлия. Хөрмәтле Түбән Камаллар, шәһәребез кунаклары 27 марттан 3 апрельгә кадәр нефть, газ һәм химия шәһәрләре арасында Түбән Камада янәдән 4нче фестиваль узачак. Барыгызны да көтеп калабыз, спектакльләргә, театрларга. Рәхим итегез, үзегезнең кичләрегезне матур итеп үткәрегез. Эчтәлекле әңгәмәгез һәм студияга килүегез өчен бик зур рәхмәт. Һәм киләсе очрашуларга кадәр сезнең белән саубуллашабыз. Чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт, Гөлия. Рәхмәт. Исән-имин булыйк.